Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруының махсус чыгарылышын карыйсыз. Әлеге чыгарылышта без сезгә атна дәвамында Татарлар тапшыруында урын алган иң кызыклы видео язмаларын күрсәтербез. Бездән аерылмагыз. 15 декабрь көне күренекле татар җырчысы, РСФСРның атказанган артисты, Татарстан, Башкортстан республикаларының халык артисты, Абдулла Тукай исемендәге Татарстан дәүләт премиясе лауреаты Фәридә Яһүдә кызы Кудашеваның тууына 100 ел тулды. Бүген шәхесләр сәхифәсендә бөек җырчыбызны искә алырбыз. Юлыбыз Башкортстанның Кыйгы районына. Biz бүген Кыйгы районында. Әлеге район аның өчен мөһим булган, чөнки ул монда гомер иткән. Бу хакта тулырак, нәкъ менә шушы район кешесе сөйләсә, дөресрәк булыр. 30-нчы елларда Сулия станциясына кыш көне 2 шимадан туп-тулы шрифт тутырып Сәйфи Кудаш килеп төшә. Килеп төшә дә 3 көн буе Кыйгыга килеп, Кыйгыда район газетасын чыгара башлый. Менә район газетасының тууы Сәйфи Кудашка бәйләнгән. Аннан соң инде аның абыйсы Яһүдә абзый килә. Яһүдә абзый килеп Кыйгы районда кооперация системасы төзеп җибәрә. Яһүдә абый үзенең 3 баласы белән, хатыны 3 баласы белән килә инде. Зурысы Фәрида апа була, аннан соң Хөршидә, аннан соң Разик дигән уллары. Шушында яшиләр, үкенечкә каршы монда бит инде үлеп китә Рәхимә апа хәләлифете. Кыйгы районында Фәридә Кудашева исемен йөртүче урам бар. Гомумән, монда яшәүче милләттәшләребез аны һәрвакыт искә ала. Хәзер без менә нәкъ шушы район үзәгендә урнашкан борынгы зиратта. Монда Фәридә апаның әнисе җирләнгән. Бүгенге көндә аңа багышланган таш тора. Шүҗил исме туктап тор. Монда ятим балаларның кайнар яшьләре түгелгән. Нәкъ менә шушы сүзләрне Фәридә апа Кудашева үзенең әнисе җирләнгән җирдә күрәсе килгән. Мондагы безнең милләттәшләребез, аның якташлары шулай эшләгәндә. Без аның кизендә бергә менә шулай просто гына булсын, күренеп торсын дип шуннан ул җирнең яраткан йырыннан куплет әйттем я, шушыны язып, эшләп менә куйдык. Ул килергә тиеши. Менә бер 10 көн без район белән көттек килгәнен. Ул килеп өлгерәлмәде. Шу. Бүген Фәридә Кудашева һәркемнең күңелендә. Ул 1920 елның 15 декабрендә Башкортстан Республикасының Шишмә районы Келәш авылында туа. Бала вакыттан ук җырлый. 1нче сыйныфта укыганда сәхнәгә менеп Салкын Шишмә дигән җырны башкара. Аннан соң ул Кыйгы радиосыннан еш җырлый башлый. Үзешчән сәнгатьтә катнаша, мәктәптә бик яхшы укый. Фәридә апа безнең монда килгәндә 5нче классны бетереп 6нчы класска килә. Монда укый һәм менә шушындай бәхетсезлекләргә очрый. Азактан инде алар бездән китәләр 4 илгә китәләр. Әмма ләкин матур эз калдыралар. 4 илдә 7нче сыйныфны тәмамлагач Фәридә Кудашева 4 ел сәнгать техникумында укый. Аннан соң 4 илле колхоз-совхоз театрында эшли башлый. 1947-56 елларда Башкортстан радиосында эшләгәндә аның даны бик еракларга тарала инде. Фәридә апаны без бик ихтирам итәбез. Фәридә апа бәләкәй чагыннан ук Кыйгыда Кыйгы халык театры ачылганда чыгыш ясый профессионал артистлар белән. Карлугач дигән спектакль куялар, шушында кыз балалар ролен уйный. Йырлый шушында, бөтен зал елый. Ул әйтә инде, мин Макуловның үзе белән уйнадым дип, ул миңа 85 яшьлек юбилеенда әйтте. Без аңа барып, ак, матур шәлтәр шәл ябындырдык һәм ул әйтте, Кыйгылар мине яратты, мин Кыйгыны үтә нык яратам диде инде. Кыйгылар аны бәләкәйдән ни дип йөрткәннәр, матур тауышлы җырчы кыз.
1956 елда Фәрида Кудашева Башкорт дәүләт филармониясында эшли башлый. Гомер юлдашы, виртуоз музыкант, композитор Бәхтигайсин иҗатта аның бер канаты була. Аларның бихисап җырлары уртак тырышлык белән туа. Сәхнәдә бергә иҗат итәләр. Җырчы 2010 елның 9 октябрендә Уфа шәһәрендә вафат була. Уфаның мөселман зиратында җирләнгән. Аны озатырга без бардык, мен үзем дә бардым. Сөембик апа белән янәш утырдык. Сөембик апа белән бит инде алар ике генә туганнар. Сөембик апа Сәйфи Кудашның кызы бер ягымда. Рөстәм абзый утырды. Рөстәм абзый бит инде Фәрида апаның бер туган энекәше Разикның улы. Шул бергәләшеп утырдык һәм Сөембик апа менә миңа шушы китапны бүләк итте. Үзенең язмасы белән һәм мин моны бик зур кумартка итеп саклыйм. Ул үзенең журналистларга биргән кайбер әңгәмәләрендә мин татар халкының көтүчесе дип атаса да, чынлыкта ул халкыбызның чын милли әйдәманнарының берсе булды. Аның шулай икәнлеген үзе исән чакта ук милләт тә, зыялылар да, хакимият кешеләре дә һәм иң мөһиме халык таныды, үз итте. Сүзебез урмай моңы, Кәрван Мирас халыкара җыр фестивальләренә, данлыклы Мишәр фольклор халык ансамбленә, соңрак Бөтен Россия Урмай Зәлидә төрки халыклары конкурсына нигез салучы, Татарстанның һәм Чуашстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Фәрит Гыйбаддинов хакында бара. Быел җәен вакытсыз арабыздан китеп барган танылган сәнгать эшлеклесенең истәлегенә һәм исемен мәңгеләштерү уңаеннан якташлары Гыйбаддинов укулары уздырдылар. Аның туган ягында мәрмәр токталар ачып, Фәрит әфәнде хакында истәлекләр китабын чыгардылар. Бу эшләр турында Рамис Сафин бәян итәр. Әле узган ел гына үзенең 60 еллыгын билгеләп узган Фәрит Гыйбаддинов авылында, районда яисә Чуашстанда гына түгел, барлык татар дөньясында да яхшы таныш шәхес. Аны белгән, аның белән аралашкан һәр кеше күңелендә ул оста оештыручы, зәвыклы сәнгать әһле һәм иң мөһиме, дуслыкны һәм туганлыкны саклый, кадерли белә торган кеше булып калачак. Ике туган, бер туганнар нәрсә кирәк? Тормышта туганнар нәрсә кирәк? Кардәшләр нәрсә кирәк? Менә бу бергә bir сугышны сулап, bir суны içip, гомер кичү, бер-берен аралашып яшәү, ул үзе бер бәхет. Аны бөтен кеше булдыра алмый. Әл моннан берничә ай элек кенә балалар сәнгать мәктәбендәге менә бу фортепианода Фәрит үзе уйный торган булган. Бүген биредә үзе булмаса да аның рухы бар, аның эше дәвам итә. Әйтерсең лә бүлмәләрнең берсеннән Фәрит үзе дә килеп чыгар төсле. Мин әле күңелем ышанып та бетми. Фәритнең безнең арада юк икәнне. Менә килеп кердек ул эшләгән мәктәпкә. Тегеннән килеп чыгар кебек. Әйдәгез чәй эчәргә дип чакыр кебек. Менә Фәрит безнең белән. Фәрит Гыйбаддинов Чуашстанның Комсомол районындагы әлеге сәнгать мәктәбе белән 32 ел җитәкчелек итә. Ул килгәндәге уку йорты бүген республикада иң алдынгылардан санала. Анда укып чыгучыларның байтагы бүген үз язмышларын мәдәният белән бәйләгән. Аларның кайберләре мәктәп диварына Фәрит истәлегенә куелган мәрмәр тактаны ачу тантанасында да катнашып, остазлары турындагы хатирәләр белән уртаклаштылар. Еллар дәвамында байтак проектларга нигез салган, танылган җәмәгать эшлеклесенең иҗади эшчәнлеге хакында Чуашстанның халыклар дуслыгы йортында узган конференциядә дә чыгыш ясаучылар ассызыклап сөйләде. Ул оештыручы иде. Ул оештыра белә иде. Ул теләсә кем белән уртак тел таба белә иде. Менә шул сыйфатлар, менә шул таланты әлбәттә аның эшенә зур нигез булды дип саныйм. Фәрит башлыча сәнгать тармагында эшләсә дә, автономия җитәкчесе буларак ул республика мәктәпләрендә татар телен укытуга да зур игътибар бирде. Ике республика арасында да ел сайын бик күп төрле чаралар үткәрелә. Һәм бу тыгыз элемдә бик күп еллардан бирле алып киленә. Барлык юнәлешләр буенча да. Мәгариф өлкәсендә алып әйтсәк, безнең ике министрлык арасында килешүләр төзелгән. Махсус әлеге чарага дип автономия Фәрит Гыйбаддинов хакында хатирәләр, истәлекләр һәм язмалар дигән саллы гына китап та чыгарган. Хәтер ушындый нәрсә сыйклана торган әйбер. Вакыт үткән саен кеше бар иде дибез дә, кем иде ул, нинди кеше иде ул, аларны онытабыз. Менә шуңа күрә инде без Фәрит абый урынына калган яңа җитәкчелек белән уйлаштык та, Фәрит абый турында хатирәләр җыя башладык.
туктап иттереп чыгарырга дип. Фәрит бүгенге көн белән генә түгел, киләчәк турында да уйлап яшәде. Үзенә лаеклы алмашты әзерләде. Шуларның берсе аның шәкерте Татарстанның атказанган артисты Илдус Шайдуллин. Фәрит бу безнең өчен инде ничәдә кирәк. Әтиебез иде бит бу безнең. Ул безне үзенең киңәшләре белән, ул безне без иткән кеше бит. Ул дөрестән дә Фәрит безнең арада киткәчтән без ничектер теге күккә яшен суккан кебек булып, без кулсыз аяксыз калган кебек булды. Әлбәттә, инде ятим калды Фәрит абый. Әлбәттә, шәкертләр белән бергә аның 3 баласы да ятим калды. Тагын да сагындыра, тагын да арта башка төрле сагыну. Без һәр мероприятие сайын тизрәк эштән кайта идек дә, динәмә тизрәк интернет кафетларына бер халык күрсен. Аның акыллы дөрес фикерләре юк хәзер теге шулай эшләгәндә дә шулай әйтер иде микән дип кенә ул шулай эшләде дип әйтеп үзеңә эшләрне эшли башлады, эшлисен инде бушы. Шул көн тагын бер истәлек тактасы Фәритнең туган авылы Урмай мәдәният йорты бинасында да ачылды. Зур сәнгать дөньясына һәм мәдәният юлына беренче адымнарын Фәрит нәкъ менә шуннан башлап китә дә инде. Фәрит Абдуллович үлгәннән соң аның эшләрен алып бару бик җиңел түгел. Аның кая барсаң да Фәрит белән мине чагыштыралар. Ул эшләр бигрәк ката зур махавига айландыра иде ул. Әлбәттә аны кабатлыйсы кыен диде менә аның урынына килгән Хайдар дигән иптәш. Әмма кабатлау кирәкми дә. Миңа калса Фәрит Габдулла улы эшли, яши һәм аның турындагы истәлек тә, хатирә дә бер каяда югалмый. Чувашстаннан Рамисафин татарлар. Татарның беренче кесе китабын тәкъдим иттеләр. Язучы Нәбирә Гыймадинованың «Уйламаган көнем юк» әсәре йомшак тышлы китап буларак дөнья күрде. Әлеге китапчыкны юлга чыкканда, транспортта барганда укырга бик җайлы. Бу Казан утлары китапханәсе сериясендә чыккан беренче нөсхә. Әлеге әсәр Илең турында уйла әдәби конкурсында да җиңүчеләрнең берсе булды. Айзат Шәймәрданов кесе китабы белән танышты һәм әдәби конкурс җиңүчеләре белән аралашты. Нәбирә Гыймадинованың яңа китабына автограф алыр өчен чират җыелды. Беренчедән яңа әсәр, икенчедән яңа форматта. Китапның яңалыгы хәтта эчтәлегендә дә түгел, аның кесәгә сыя торган йомшак тышлы булуында. Һәрвакыт үзең белән йөртергә була. Көнбатыштагы кебек транспортта да, көтеп утырганда да укыр өчен иң уңайлы ысул. Мондый китаплар без инде урыс әдәбиятында бик күп күрәбез. Менә поездларда дисеңме, аэропортларда дисеңме, кешеләрнең кулында шушындый бәләкәй китапчыклар була. Татар әдәбиятына укучыны тарту өчен хәзер бик күп яңа төр ысуллар кулланырга кирәк. Мин инде менә бу китап шушы беренче ысул дип саныйм. Уйламаган көнем юк әсәрендә Нәбирә Гыймадинова сәләтле язучы Тәслимә образын сурәтләй, ләкин фәлсәфи темаларга язган өчен ул журналдан куыла. Ире Миндияр комарлы уеннар белән мавыга һәм зур йортын оттырып, хатынын бурычка батыра. Уйламаган көнем юк хезмәте Казан утлары китапханәсе сериясендә чыккан беренче китап. Аны Татмедиа 2000 тираж белән бастырган. Тиздән ул Татарстан буенча сатуга чыгачак. Кесәгә сыя торган китаплар сериясе башка әсәрләр белән дәвам итәчәк. Китап укырга уңайлы булырга тиеш. Ул җиңел генә кесәгә тыгыла. Нәбирә Гыймадинованың әлеге әсәре Илең турында уйла әдәби конкурсында җиңүчеләрнең берсе булды. Беренче зур бәйгедә сугыш темасына бәйле булган әсәрләр кабул ителгән. Әллә төп призның 100 000 сум булуы яки кызыксыну булгангамы? Конкурста Россиянең төрле почмакларыннан һәм хәтта чит илләрдән дә әсәрләр килгән. 170 ләп эш килде барысы. Аның инде икесе Төркиядән булды, 20дән артыгы Мәскәү, Ульян, Чувашия, Башкортстан, Удмуртия, Пермь кебек төбәкләрдән килде. 20дән ләп повесть, 80дән артык хикәя язучылардан һәм инде балалардан тойы 80дән артык эш килде. Мәктәп укучылары арасында беренче урынны Теләче районыннан Камил Минхаҗев алды. Гитлер явы җәйгән канатларын карчыгадай очкан масаеп. Камил Минхаҗев әлеге шигырь юлларын дәү әбисеннән ишеткән вакыйгалардан чыгып язган. Девятаев ул пленда булган. Ул немец самолетларын урлап качкан Мәскәүгә, шуларны сөйләде. Әлеге бәйге Татмедиа һәм Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе белән берлектә оештырылды. Комиссия рәисе сүзләренчә, максат татарның әдәбият дөньясында яңа йөзләрен табу. Менә шундый чаралар яңаларын ачарга да булса, менә күрдегез бит, анда мәктәп балалары бар, хәтта Чувашстан Республикасыннан да, Төркиядән дә безнең катнашкан әдипләр, язучылар, шагыйрьләр дип әйтик булган бит инде.
Менә күбрәк җиткерә барсак, ул конкурсның шартларын аны кызыксындыра торганрак итсәк, әлбәттә мин аның гаделлегенә шигем юк үзе. Алдагы елдагы конкурста башка җиңүчеләр дә табылыр һәм яшьләргә дә күбрәк игътибар булдыра дип уйлыйм. Төп бүләк исә Марат Кәбиров хәләкте 100 000 сумлык премия алыр өчен аңа кыска вакыт эчендә әсәр язарга туры килгән. Бу инде теге бер атна эчендә дип тормасаң, атна 10 көн эчендә җырлап чыгылган әйбер. Бу махсус рәвештә шушы конкурска дип язылган әйбер. Маҗаралы повесть дип әйтергә мөмкин, күпмедер дәрәҗәдә психологик повесть дип әйтергә мөмкин. Татарда бездә бит инде бездә яшь үсмерләр өчен әсәрләр юк дип әйтергә табызны. Берсе бар. Укырган мөмкин. Марат Кәбиров үз әсәрендә Советлар берлеген күрә алмаслык кыз турында яза. Аның әтиянисе репрессиягә эләгә, ләкин сугыш башлангач ул дөньяга карашын үзгәртә һәм СССРны яклау сафына баса. Маҗаралы повесть алга таба китап булып басылып, үз укучыларына җиткерелер дип көтелә. Айза Шаймарданов, Татарлар, Казан. Алар гаиләдә 5 егет үсә, һәм 5-се дә көрәшче. Бер туган Әхмәдиевларны белмәгән кеше юктыр. Фәрит һәм Фаил Әхмәдиевлар РСФСРның спорт осталары. Наил Әхмәдиев студент вакытында самбо көрәше белән шөгыльләнгән. Ринат Әхмәдиев республикабызда көнчыгыш көрәш төрләренә нигез салучыларның берсе. Кунг-фу көрәше буенча кара билбау иясе. Ә менә 5-нчеләре Марат Әхмәдиев. Сөйләсәк узакка китәр. Көрәшчеләр сәхифәсен карыйк. Марат Габдулвар улы Әхмәдиев 1958 елның 19 августында Балташ районының Яңгул авылында туган. Казан дәүләт университетының механика-математика факультетын тәмамлый. Физика-математика фәннәре кандидаты. Казан милли тикшеренү технология университеты доценты. Татарстан Республикасының атказанган югары мәктәп хезмәткәре. Россиянең югары һәм профессиональ мәгарифнең почетлы хезмәткәре. Татарстан Республикасының мәгарифтәге казанышлары өчен, Казан файдасына башкарылган хезмәте һәм батырлыгы өчен медальләре иясе. Дөресен генә әйткәндә, әлеге белешмәне бик узак дәвам итәргә булыр иде. Биредә без Марат Әхмәдиевның мәгариф өлкәсендә булган казанышларын санап киттек. Ләкин бер уңган кешенең һәр яктан да үрнәк булуы инде күп еллар дәвамында исбатланган факт. Безне кызыксындырган юнәлеш әлбәттә аның көрәштәге казанышлары һәм татар көрәше үсешенә керткән өлеше. Мәйданнан ул 58 яшендә генә китә. 80 килограммга кадәр үлчәү авырлыгында бил алыша. Милли көрәштән Татарстан чемпионы, Муса Җәлил турниры җиңүчесе, Балташ һәм Казанның Вахитов районы сабантуйларының баш батыры, Россиянең спорт остасы, Татарстанның атказанган физик культура хезмәткәре, Татарстан Республикасының атказанган тренеры, Татарстан Республикасында физик культура һәм спорт үсешенә керткән хезмәтләре өчен медале иясе, республика категорияле хөкемдар, Татарстан Республикасы һәм Россия Татарча көрәш федерациясе президиумы әгъзасы, Россия көрәш федерациясенең алтын билге иясе. Безнең семьяда әти көрәшче, абыйлар көрәшче иде, әти яшь чактан бирле көрәште. Көрәштә аннары безнең мәктәптә укганда Газимов Газиҗан абый физкультура көрәшче иде. Шуңа күрә безнең физкультура дәресләрендә үк көрәш дәресләре булды. Шуңа күрә яшьтән үк көрәш уже канга сеңеп килде. Уже мәктәптә укганда ук мин сабантуйларда көрәшә идем. Аннан соң Казанга укырга кергәч, студент елларында чынлап шөгыльләнә башладым. Студент елларында татар көрәше белән шөгыльләнә һәм бер үк вакытта халыкара класслы спорт осталары Рәшит Камалов һәм Наил Измайлов җитәкләгән грек-рим көрәше секциясенә йөри. 1980 елда Бөтен Союз турнирының җиңүчесе. Шул ук елны ул җитди травма алу сәбәпле көрәштән китеп торырга мәҗбүр була. Көрәшмәсә дә бу чорда үзен тренер буларак сыный һәм ялгышмый. Беренче тренерлык һөнәрен мин башлап җибәрдем 86 елны Казан ветеринар институты спорт залында. Ул вакытны Мәгаз абый исән-сау иде. Мәгаз абый спорт залда буладыр. Ул аның белән һәм аның анда йөри торган малайлар белән бергә шөгыльләнәдер. Һәм мин шуңла вакытта малайлар белән тренерлык эшен алып бара башладым. 91 елдан Казан Төзүчеләр институты спорт залында без үзебезнең команданы җыйдык. Үзебез Вахитов районы командасын җыеп, 88 елдан үзебезнең команданы җыеп, үзебез уже шөгыльләнә башладык. Аннан соң 91 елда беренче тапкыр ярышларга команданы куйдык үзебезнең.
Марат Әхмәдиев туплаган Вахитов районы командасы 17 тапкыр Казан шәһәре чемпионы булып таныла. 3 тапкыр Татарстан чемпионатында җиңү яулый. 2008 елда Муса Җәлил турнирын ота. Бу командадан 20ләп спорт остасы, Татарстан Республикасының 5 атказанган спорт остасы, 4 халыкара класслы спорт остасы үсеп чыга. Сүз уңайыннан Казанда үткән универсиадада 80 килограмм үлчәүдә чемпион исемен яулаган Илнар Галиев та Марат Әхмәдиевның шәкерте. Biz универсиадаға нык әзерләндек. Ул яшерен батырын түгел. Безләр стадионда шөгыльләнгәндә Илнар 2 потлыгырны бер тренировкада 200 тапкыр атадыр иде үз аркылы. Универсиадага җәй буе нык итеп әзерләндек. Даже башка төрләрдән тренерларны мен чакырдым. Менә мәрхүм булды безнең Тимашев Хафиз Шайхуллович. СССР чемпионы грек-рим көрәше буенча ул безгә булышты. Аннары безнең Урта Азия Республика көрәшчеләре бар иде. Аларга ничек көрәшергә алар белән ул юнәлештә алып бардык. Әзерләнүне максат төл тотарга дип үзебезгә куйдык. Мин башкача күз алдына китерә алмадым. Әле мондый дәрәҗәле исемле укучылары тагын булырына шик юк, чөнки Марат Әхмәдиев бүген дә төзүче спорт комплексында көрәш түгәрәген алып бара. Аз сүзле, артык мактамый, нәтиҗә өчен эшләүче бик таләпчән тренер ул. Көрәшләргә төп таләп безнең беренчедән тәртипле булу, үз сүзеңдә булу, чын мужик кеше булу. Һәм ярышларда әлбәттә үзеңне күрсәтергә, гел отарга тырышырга. Келәмгә көрәшер өчен генә чыгарга түгел, келәмгә чыгарга кирәк, шуны отар өчен. Тренерлык хезмәтеннән кала Россиянең Татарча көрәш федерациясе оешкач 2005 елдан башлап 3 ел дәвамында федерациянең башкарма директоры вазифасын үти. Марат Әхмәдиев Мәскәүдә юстиция министрлыгында федерацияны теркәүдән башлап, аның эшен җайга салып җибәрүгә, Россия төбәкләрендә милли көрәшне җәелдерүгә күп көч куя. Марат Гаделбәр улының милли көрәшебезгә кергән тагын бер зур казанышы ул көрәш кагыйдәләрен камилләштерү эше. 2010 елда көрәш буенча дөнья чемпионатына «Көрәш нигезләре» дигән видеофильмны рус һәм инглиз телләрендә әзерләп тә зур эш башкарды. Основы борьбы көрәш. 97 елны безнең менә моңа кадәрге эшләп килгән кагыйдәләргә төзәтмәләр, үзгәрешләр кертеп 97 елга да русча, татарча вариантта мин көрәш кагыйдәләре эшләп чыктым. Мин ул кагыйдәләрне саныйм бүгенге көндә иң менә эшли торган кагыйдәләр дип. Аннан 2005 елны ул кагыйдәләр яңа баштан нәшриятланды. Анда мин эшләдем, ул кагыйдәләрне эшләүдә катнаштым. Аннан соң минем көрәшкә багышланган, гомумән спортка багышланган 20дән артык стадиялар һәм методик кулланмалар бар. Эш күрсәткән ирне ил онытмас. Татар халкы ул борынгы заманнарга барып тоташкан бай тарихлы, мең еллар буена чарланып килгән туган телле, үзенчәлекле сәнгатьле һәм бай мәдәниятле халык. Үз милләтебезне саклап, кадерләп яшик. Сау булыгыз.